Bugün яшьләр эшмәкәрлеге турында күп сөйләшенә. Менә авыл яшьләр арасында фермерлар, эшмәкәрләр күпме артамы булсам? Хәерле кич исәмез, хөрмәтле кунаклар. Инде әлбәттә мин үзем Сабар районы буенча бу саннарны китерә алам. Әлбәттә Сабар районында эшмәкәрлек яшьләр арасында инде безнең киң колаш ала дип әйтә алам, чөнки елдан яшьләребез шушы эшмәкәрлек белән, үз мәшгульлек белән шөгыльләнә башладылар. Инде ул фермерлык дип алыйкмы, кул эшләреннән ясалган инде тимер томыр әйберләрме, бизәкләрме, һәм инде кием тегү мәсьәләләрме, булар барысы да безнең Сабар районы яшьләре тарафыннан бик инде кулай дип кабул ителә, һәм инде аларны бик теләп, яратып бүген көндә шөгыльләнәләр аның белән. Һәм инде безнең бу хезмәт тәрбиясе дигән әйбер инде безнең районда, Сабар районында ул балалар бакчасыннан ук киң таралган, чөнки безнең районыбыз башлыгы Рәис Нургали Миннеханов безнең ярдәме белән, аның киң поддержкасы белән, русча әйткәндә, безнең инде мәктәп балалары арасында Саба бала һөнәр дигән проект чынга ашырылып килә. Ул безнең Казандагы инде Kids Space дигән проектның Шөткәнебез бар. Үзенчә икенче төрле варианты безнең Саба бала һөнәр дип атала. Монда биредә безнең мәктәп укучылары катнаша, балалар бакчаларыннан катнашалар. Һәм инде 32дән артык оешмаларда безнең балалар үзләре шушы һөнәрләрне барып, татарча әйткәндә, тотып карый алалар, күрә алалар, үзләре шуны эшләп карый алалар, ягъни нинди һөнәр аласларын инде шушы проект аша безнең алар беләләр. Һәм инде барлыгы 32 оешма дип әйттем. Анда инде безнең кул эшләре дә бар, анда юрист оешмасы да бар, безнең машина йөртүче дә бар, анда полиция хезмәткәре дә бар, МЧС хезмәткәре дә бар. Булар барысы да шушы исемлеккә кергән. Һәм елдан-ел безнең әлеге исемлек арта, һәм балаларыбызның инде безнең шушы менә һөнәрләргә карата, киләчәктә үзләренең нинди һөнәр ияләре булуларын карата инде фикерләр шушы яшьтән инде барлыкка килә. Һәм инде алар бик теләп әлеге безнең проектта катнашалар, һәм инде әткәннәргә бу бик ташый. Рәхмәт.